Чын мәхәббәт көтіп яши күпләре җирдә. Килә кайчак бик нык соңлап алдым көздә. Аралардан узмый шул чак хәтта җилдә. Мәхәббәтсез калмассыз әлбәттә сездә. Шикләтеп узмый мәхәббәт бер кемне. Килер ишек шакып үзе бер көнне. Кулларыны җәеп шул чак каршы ал. Я булмаса үзенең каршы бар. Тарту кеше бар ул җирдә, ул белә. Сине күргә эй шатлана, эй килә. Бергә атлап барулары бик рәхәт. Кавыштырды ике ярны, зур рәхмәт. Автор Илнур Галимова.